Menimçe endi mana bu kişiler kabul etken kanun ne bileyim об образовании Республики Башкортстан ona kiri кайта endi менә. Menimчә endi менә bu башкорт телен мәҗбүри рәвештә укыту дигән сүз. Бу инде миңа кире кайту, менимчә кире кайту, чөнки менә үткән елның көзендә, сентябрь аенда безнең президент Башкортстанның президенты Хәмитов әйтте бит инде. Мин үзем нигә дип добровольно укырга дип телләрне дип чыгыш ясаган. Хәзер инде бу үзенә күрә бер сәясәт менә менә зигзагообразный. То бер якка, то икенче якка инде. Менә минемчә инде бу алар не ашыкканнар, потому что менә бу депутатлар шушы курултайның озаккы утырышлары. Булар инде белеп торып бу канунны икенче менә яңа чыгарган депутатлар гамәлдән чыгарачаклар дип шайтырып ашык бик уйламыйча теге бар бит инде процедура общественных слушаний дигән шуларны үткәрмәйчә халыкның мөнәсәбәтен шушы яңа үзгәрешләргә, шушы законның канунның яңа үзгәрешләренә аларның халыкларның мөнәсәбәтен белмәйчә кертелгән. Минемчә инде бу беренче үк созывта, яңа гына беренче үк утырышта бу законга гамәлдән чыгарга мөмкиннәр. Минемчә бәлки президент та үзенең кулын куймас бу законга дип уйлыйм.